TMTV. Сәлам дуслар, минем исемем Айсылу Лерон, сез шоу-біз тапшыруын карыйсыз. Узып баручы атна җырчыларга нәрсә белән истә калган нинди яңалыклары бар? Хәзер түкми чәчми иң кызыкларын сөйләрмен. Сез әзер булсагыз, башлыйбыз. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов туй кассеталарына оцифровка ясаганнар. Шундук Инстаграмда туй видеосы белән дә бүлешкәннәр. Гүзәл ул елларны зур җылылык белән искә ала. Без яшь вакытта туй уздыру үзе бер маҗара иде. Бүген генә ул кияү һәм кәләш өчен мең төрле вариант, мең төрле мөмкинлек бар. Шәхсән минемчә, туйның купшы булуы артык мөһим түгел. Иң мөһиме хисләрнең ихлас булуы, дип язып куйган Гүзәл Уразова. Популяр җырчы һәм юморист Данир Сабиров яңа һөнәр үзләштерә. Балет бии башлаган. Мастер-классны кызлары Мәргән белән Дания күрсәтә икән. Язылучылары ике армиягә бүленгән. Берәүләре Данирга син чын Рудольф Нуриев, сиңа балерун булырга кирәк дип язсалар, икенчеләре кызларыңа кадәр сиңа бик ерак әле, Мәрьям чын профессионал дип язалар. Узып киткән атна Зинира Рамазанова өчен уңышлылардан булмаган. Беренчедән, җырчының Инстаграмына һөҗүм ясаганнар. Сәлам, сәлам, сәламнәр. Әйе, дөрестән дә минем Инстаграмда инде минем битемне русчалатып әйткәндә взломали. Аптырашка калган идек, нишләп керә алмыйм икән дип, беркем дә минем страницамны таба алмый да. Нишлисең инде, шулай күрәчәк булгандыр. Инде аны кире кайтарырга тырышабыз инде, бөтен көч белән, ничек булыр. Но әлегә без Ризат Зинира официал дигән страница теркәттек. Шуңа күрә кемнең сораулары бар, кемнең языласы, кушыласы килә, безнең белән аралашасы килә, шушы страницага керегез. Барыгыз белән дә аралашырга бик шатбыз. Һәм инде үзебез страницаны кайтарырбыз дип өметләнеп калабыз. Икенчедән, Рамазановларның тыгыз гастроль турлары үзен сиздергән. Зинира ялсыз графикта эшләп авырып киткән. Система алырга дип хастаханәгә кереп яткан икән. Зинира, без сиңа тизрәк терелүеңне теләп калабыз. Шушы көннәрдә Шахзат Разметов Гарәп Әмирлекләрендә ясалган фотосурәтләре белән бүлеште. Җырчы берничә атна элек чит илдә ял итеп кайткан икән. 9 көн буе су коенган, океанариумда йөргән, джипта комлы сәхрәләрдә сәяхәт иткән. Социаль челтәргә фотоларны куймадым. Күпләр минем ял иткәнемне белми дә калды. Хәзер шул рәхәт минутларны искә алып бүлешергә булдым, дип сөйләде безгә Шахзат Разметов. Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмовның репетицияләре ничек уза, тормышларында нинди яңалыклар бар, Байбулатның репортажын карап белербез. Менә шулай күңел яшиләр безнең Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов гаиләсе. Сүз уңаеннан әлеге иҗади гаиләнең бик тиздән концертлары булачак. Ир плюс хатын дип атала һәм без бүген әлеге шәп тамашаның репетициясеннән әлеге күңелле мизгелләрне үзегез дә карап китегез. Илләргә салып кулыңны. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Биленгә салган чәчләремне Иртәнге җил туздырма, иртәнге җил туздырма. Әй, дускаем, гомерләрне бер дә бушка уздырма, Моңаеп басып торма. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Әйдә бас, син дә бас, яшьлек килә дә китә. Җырлап биеп, гомер күңелле үтә. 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 Ә дуслар, әти-әниләре бию репетировать иткәндә балалар нишләсен? Берсе э, тыныч кына мультик карап утыра, икенчесе өй эшләрен эшли бугаймы? Зифа, ничек хәлләр? Ә, син бу концертта катнашасыңмы? Әйе, катнашам. Әйдә кил мондарак бераз гына. Ә, син анда ялгышмасам биисең бугай әле, име? Биисең менә мондарак кил, Зәйнәп тә күренсен безнең. Ә, шулай ук э, апаң Таңсылу җырлыймы? Әйе, җырлый. Ә, менә монда биеп күрсәттең бит әле син безгә. Бу биюгә озак әзерләндеңме? Юк. Күпме? Ике сәгать. Ике сәгать һәм син уже бу биюне беләсең, име? Ярар, алайса сине балалы солянкада да күрәбез бит әле без. Әйе, күрәбез. Ә, анда тагын кемнәр була? Зәйнәп чыгамы анда? Юк, чыкмый. Чыкмый, син генә буласың димәк, име? Һәм апам да Һәм апаң Таңсылу. Ярар, уңышлар. Әлегә дәрес хәзерлисең бугаймы? Әйе. Менә шуңа күрә комачау итмибез. Әйдә менә ТМТВга сәлам юлла да. Ләйсән, озакламый концертыгыз була. Әлеге концертка ничек әзерлекләр? Менә монда күрәбез, бу инде теге ахыргы мизгелләрме инде? Ахыргы нокталармы? Э, әзерлек бара инде. Менә без әзрәк теге э, җырларга хәрәкәтләр куябыз. Шушында репетициягә килдек. Э, бу безнең беренче отделениенең ахыры. Димәк, бию белән тәмамлыйсыз. Кечкенә генә секрет. Әйе, шулайрак. Ә, быел тагын ниндирәк кызыклы әйберләр, нәрсәләр белән сөендерәсез тамашачыларны? Ә, Безнең ә, кызыклы дуэтлар булачак. Ә, Юмор булачак инде әзрәк шунда шул ир хатын темасына инде бер-бергә төрттерүләр, ә, шаяртулар, шулайрак инде. Менә монда Булат, Булат, Булат килеп китә әле, Булат абзый дип әйтим инде, димә. Менә икегездән сорыйсы килә, элек сезнең концертыгыз моңа хәтле хатын плюс ир дип атала иде. Хәзер ир плюс хатын. Моңа күпләр игътибар итте. Бу ни белән бәйле? Ни, ни белән бәйле? Ну, мин башта инде бераз гына нәрсә дип әйтәләр әле? Фора биргән. Уступай итеп тора. Хатынга, әйе, әлбәттә, башта шулай иттереп, әгәр дә синең каядыр бер өч адым атлыйсың килсә, башта ике адым артка атларга кирәк диләр. Шуңа күрә ул шуның белән бәйле, әлбәттә инде. Һәм гомумән хатын плюс ир дигән исемгә күпләр ничектер ныграк игътибар итәләр монда. Һәм ир плюс хатын нигә үзгәрде икән дигән сорау керсен дип бераз гына. Ага, нәрсә үзгәрде икән? Ну, Дип концертка кызыксыну уянсын өчен инде үзенә күрә менә шулай. Балаларыгыз концертта менә шушы э, җирдә генә катнашамы? Менә Зифа мәсәлән, яки инде башка җирдә дәме? Килегез, күрерсез. Бу сер булып кала димәк, әйме? Яхшы. Ярар, әлегә э, дәвам итегез, без күзәтәбез. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт килегез яме сездә, кадерле безнең TMTV телеканалын караучылар, казанлылар һәм Казан тирә ли районда урнашкан безнең тугры тамашачыларыбыз. Шулай. Чуть-чуть там вернуть. Нет, если присела, у вас же ноги видны. Поэтому по максимуму постарайтесь присесть, чтобы это вот так по полу исчезнуть. Да. Шел. И на бурку вот посмотри, вот так поверни, и кинь, как тебе? А, это, а ты же еще, смотри, говорил, здесь дошел, ладно. Дошел. Здесь дошел. Да, вытянул, да. Вот здесь повернулся круг с левого плеча, да, повернулся и кинул. Сжал сначала, сжал сначала. Подожди, там еще движение есть. есть. А, да, Ну? да, да. Поворот есть. Раз, два. Хоп, открыл руки. А. Хоп, открыл. И просто сделай, чтобы эффект Вот так? сделай. Раз, два, сделай. Угол. Раз. Ты же говорил, там плечами поиграть что-то, нет? И вижу плечами, смотри. Раз, два, три. И просто сожми здесь. Да, четыре. Так что? Видно хотя бы, что я так делаю? Что там? Эт, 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 эт. И потом раз, два, три, три, три. Раз, два. Ты говорил, там с этими играть, типа там. Вот. Открываем. Если успеешь руки просунуть, сделать. А. Сделай поворот и раз, два, три, четыре сделай. И? Попробуй сделать сейчас. Поворот и, и руки туда. Не, давай я туда еще. Подожди. Я сейчас дошел до сюда. Даже его держал тогда. У-у-у. Я повернулся, короче. И уже здесь сжал, короче. И. А. Шаг. А, поворот. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Да. Нет, я думал, ты присядешь. Сирач, сәлам. Как получается у них? Әйбәт, әйбәт, бик әйбәт. Бик әйбәт булып чыга, әйме? Ә, тебя уже начали узнавать менә теге клипта төшкәннән соң? Аз гына есть такое, да. Особенно те соседи, которые меня не любили. Они, я им особенно привет передаю. А- Они нас смотрят, наверное, шуңа күрә аларга сәлам. Сәләмсез, сәләмсез. Удачи. Рәхмәт бик. Зур рәхмәт. Зифа, әйт әле, сезнең кайсыгыз, кайсы усалрак, әниме, әтиме? Кем кү... Икесе дә усал, име? Ә кем күбрәк теге строгийрак, менә әйтең, кызым, эшлә давай дип әйтә торганы? Әни. Әни, димәк, име? Хәзер без алардан сорабыз, үзләре нәрсә дип әйтерләр микән, яме? Бир бишне. Всё. Сезгә бер шундый бер сорау бирәсе килә. Кайсыгыз усалрак микән теге? Кайсыгыз строгийрак микән балаларга карата? Теге, э, Бирәсең бар, кем кебек гашыйк бит инде ул. кем? Кебек гашыйк Ләйсән, әлбәттә. Ләйсән, Ләйсән, син шулай уйлыйсыңмы? Әйе, мин усал. Алайса теге яшьләрен батырту Зифадан да сорадым, Зифа да әни дип әйтте. Шуңа күрә, әйе. Менә элегрәк вайнар төшерә идегез сез, име, Инстаграмда. Хәзер дә булгалый, теге, э, менә күптән түгел генә Булат ябыгу серләре турында видео керттең, име. Хәзер нишләптер теге тамашачы әйтә, бу әйбер сирәгәйде ди. Теге э, әлеге гаилә теге Әйе, шул сирәгәя вакыт. Моның сәбәбе нидә? Вакыт белән. Әйе, шул вакыт һаман да. Вакытмы инде ул, ялкаулык дип әйтеп булмый инде, аны аны җыенырга кирәк, аңа бит әзерләнергә кирәк барыбер. Э, һаман шул вакытка бәйле. Э, каядыр анда кәеф булмаганда төшереп шулай булмый, мәсәлән. Минем кәеф булмаганда мин ул турыда әйтеп ятырмын. Мәсәлән, мин тәкъдим итәм икән, Ләйсәннең кәеф булмаса, шулай ук бик авыр. Юк, әле кәеф Кәеф булганлыктан да түгел ул, беләсең, ниндидер менә ниндидер бер шундый э, вдохнов илһам булырга Илһам менә, тиеш. илһам да Әйе, кирәк. менә Шул кәеф илһам инде ул менә. Ну, ул барыбер кәеф, кәеф инде ул ансы, ансы. Ни. Аның өчен тоже менә а, идея булырга тиеш. Без, мәсәлән, менә юлда инде күбрәк уйлыйбыз, ерак юлларга чыкканда, аны ул турыда уйлыйбыз менә. Әйдә, әйдә менә до конца добивать иттермичә, э, туктамыйбыз дигәндә инде. Һәм әле тагын шунысы бар. Э, аяк идея килде. Юк, э, нәрсә әйтмәкче идем соң әле мин дип. Ул кызыклы булырга тиеш, беренчедән, име, икенчедән, юк. Кызыклы булырга тиеш, беренчедән, шул гына. Син көлеп теге э, фикерләрне чуалттың минем. Э, ул менә була шундый момент, ниндидер ситуацияда хоп килеп чыга, идея килеп туа, менә әйтеп, илһам, илһам да ул теге э, русча инглиз сүзе бар шундый инсайт, теге хоп, кара, әйдә менә моментында төшерергә кирәк. Шул вакытта менә ага, ага, без аны башка килә дә, әгәр дә язып куймасак, ул фикер юкка да чыкмау мөмкин. Кайчакта миңа да килә, идея килә, мин хәтта телефоннан Ләйсәнгә шалтыратам, Ләйсән язып куя әле, әйтәм, шундый шундый фикер килде, шулай итеп, шулай итеп төшерергә кирәк дип. Менә хәзер безнең дә бер идея бар. Мин нәрсәдер күрәм, ул минем күз алдыма килә. Шундук менә, ага, моның белән нинди кызык эшләп була икән. Менә әле тагын бер әйбер ята, өйдә бер э, предмет. Шул предмет белән инде кызык төшерергә кирәк дип өч көн хәзер сөйлибез. Төшергән юк һаман. Миңа калса, кул барып җитми. Менә миңа калса, менә бу бочка кебегрәк э, булды бит әле сезнең бочкаймы? Шулай ук менә бу ябыгу серләре, алар шулай ук теге озак уйлану түгел, ә менә импровизация рәвешендә киткән кебегрәк, әйме? Менә күрәсең дә, шалт башыңа килә. Була бит э, кемнәрдер менә шагыйрьләр әйтәләр, шигырьне заказ кемдер заказ буенча яза алмый. Шул бит композиторлар көйне яза алмый. Ул аларга ничектер иңә, сеңәме ул, белмим, тагын киләме ул каяндыр. Ул Ләйсән дә шулай булырга мөмкин, минем дә менә. Моментында. Без аны язып куябыз да, ә ул менә э, ябыгу серләре Сетокс, ул безгә инде бер ике ай элек килгән иде. Ул Ә менә ул БЛ төркеме дигәнен шулай бик туры килеп тора бит инде, димме? Анысын да озак уйладыгызмы? Юк, анысы үзенә үзе туры килде. Үзенә үзе БЛ. Менә Ләйсән, э, юлда йөргәндә дип сүз кузгата башладыгыз бит әлеме әле генә. Менә юлда йөргәндә хәзер бит инде э, ике, мәсәлән, икегез дә татарча солянкага берәр кая чыгып китәсез, Булат алып баручы, яки инде икегез дә җырлыйсыз, димме? Менә шундый вакытларда балаларны кемгә калдырасыз? Балалар әниләрдә инде безнең. Я бер әбиләр алып кала, я икенче әбиләр алып кала. Я аерабыз. Я төрле җиргә таратабыз. Я, я, я. Вакытларда булгалый димәк. Алай да булгалый. Шулай ук тамашачыдан килгән бер сорау бар әле безнең, әйме? Ә, элек бу миңа минем өчен караңгы бер дөресен генә әйткәндә. Элек э, Булат э, горнолыжкаларга йөри иде дип әйттеләр менә аерым ниндидер бер вакытларда. Э, чынлап менә шулай дип әйттеләр. Нишләп хәзер йөрмим икән? Хәзер Инстаграмнан күрдем, элек күрә идек. Тегендә бара иде тау шуарга, монда бара иде тау шуарга дип. Бу дөрес хәлме бу? Әйе, әйе, беренче тапкыр менә 5 ел элек бардык Эльбруска, аннан соң 3 ел элек Италиягә бардым. Э, бер ел элек тагын бардым, бардым әле менә әле бер ел да узмады барганга. Э, Нишләп туктаттым икән диләр? Э, туктатмадык. Ел саен йөри башласаң, бик кызыгы бетә беренчедән. Икенчедән, хәзер инде минем анда ләйсәнсез барасы килми. Акча җитми. Юк, аңа аңа акча акча да акча да кирәк, әлбәттә инде зур. Һәм минем Ләйсән белән барасым килә. Минем бер үзеңә генә карап сокланып йөрү ул матурлыкларга бер ә, икәү бергә җитәкләшеп, анда бит аның һавасы да әйбәт, андан да прогулкалар да ясарга була. Әле бит әле тагын бер момент бар, менә безнең бала үстерәбез бит әле без. Әле ансын онытмагыз әле сез, әйе. Ансы ул менә бик күп вакытны ала, бигрәк тә ул хатын-кызның вакытын күп ала. Һәм ә, кайдыр чыгып китәсе килми аларны калдырып, алар теге бигрәк тә бәләкәйнең үскәнен күрәсе килә. Чит илгә инде балалар. Менә шуңа аның күрәсе килде узган елда, шуңа күрә мин бер үзем генә бардым инде. Ул баланың үскәнен карап калды. Әйе. Үземә генә барырга туры килде. Ә, менә хәзер беләсезме, тиз генә сезгә берничә сорау бирәм. Бу инде безнең мәктәп программасына кагылган сорау. Тиз-тиз генә, әйме? Хәзер сезнең бит инде ә, ике бала да мәктәптә. Бу инде сезгә таныш булырга тиеш. Менә башлыйбыз әйдә Булаттан. Ә, дәвам итте. Жиши, пиши. С, И. Әйе. Ә, иң зур планета. Э, Белмим. Белмим. Андый мотоцикл да бар әле. Юпитер. Иш дип әйтәсең әллә дип торам. Дип әйтмәкче. Җир йөзендә ничә материк бар? Алтау бугай. Алтау, дөрес. Һәм инде беренче, бу тарих буенча беренче бөтен дөнья сугышы башланган ел. Беренче. 1900 дип башланган. 17 елмы? Иртәрәк. 14 ел. Әлбәттә, әйе, 14 ел. Һәм Булат белән тәмамлыйбыз. Испаниянең баш каласы Мадрид. Мадрид. Менә шундый күңел нотада хәзер инде, әйе, әйе, үзебезгә алкышлап алыйк беренчеләрен. Рәсәйнең баш каласын да беләм. Мәскәү. О! Менә әйдәгез хәзер камерага карап, тамашачыларга үзегезнең рәхмәтегезне белдерсәгез була, шул форсаттан файдаланып концертыгызга чакырсагыз була һәм башкасы һәм башкасы. Кадерле тамашачылар, һәр барчагызны да 5 февраль Казан филармония концертлар залына үзебезнең Ир плюс хатын дигән концертка чакырып дәшеп калабыз. Безнең анда кызларыбыз да чыгыш ясаячак, кызыклы дуэтлар. Әле менә беркем бер кая да ишетмәгән өр-яңа тагын дуэт тәкъдим итәчәкбез. Бу 85 дигән дуэт түгел. Әле ушыгызны алмакчы булабыз ул дуэт белән. Әйткәнемчә, инде кызларыбыз да чыгыш ясаячак безнең әлеге концертыбызда. Юк инде. Һәм әлбәттә, Ләйсән белән әле менә эксперименталь юмор дип әйтәбез инде без. Шундый скетчлармы, стемнармы, шундый интерактивлар да ясадык, хәтта үзебезнең тамашачылар белән. Нәрсә килеп чыгар, әлбәттә, концертта күрербез. Һәм шуны гына өстәп әйтәсе килә, Тим ТВ каналын караучы кадерле тамашачыларга без тиздән яңа клибыбызны тәкъдим итәчәкбез. Бу кайсы җырга төшергән клип икәнен әйтмисез. Юк, әйтәбез. 85 тулганда дигән җырга клип. Әйе, ничек нәрсә барлыгын әйтмибез. Иң беренче шушы яраткан Тим ТВ каналына бирәчәкбез. Менә түземсезлек белән көтәбез, сезгә уңышлар телибез һәм инде сезнең белән саубуллашабыз. Пока! Рәхмәт, сау булыгыз. Сезнең белән дә пока! Дуслар, хәзер сез дә иң соңгы вакыйгалар белән хәбәрдар. Барлык яңалыкларны мин, Айсылу Лерон, җиткердем. Сез ТНТВ каналында Шоу-без тапшыруын карадыгыз. Шоу-без. Без йолдызлар турында барын да беләбез.